Иранға Татарстан продукциясын кетіру турында Рөстәм Миңнеханов Гелян провинциясы губернаторы белән онлайн очрашуда фикер алышты. Каспий диңгезе буенча логистика маршрутларын үстерергә җыеналар. Рөстәм Миңнеханов билгеләп үткәнчә, хәзер төньяк-көньяк транспорт коридоры мәсьәләсе яңадан актуаль. Шулай ук ул губернаторга җибәрелә торган продукция ассортиментын активрак киңәйтергә тәкъдим итте. Президент делегацияне август ахырында ислам дәүләтләренең яшьләр саммитына чакырды. Казанда балалар ялы өчен яңа парк барлыкка килә. Республика президенты Җиңү паркында күчмә киңәшмә уздырды. Нәкъ Нәбиредә яңа үзәк ачылырга тиеш. Мәйданы Кырлай паркыннан 2 тапкыр күбрәк. Рөстәм Миңнеханов җирлектән геодезиясын өйрәнергә, халык фикере белән проект эшләргә, җәмәгать тыңлауларын үткәрергә кушты. Президент Казан гаилә үзәге янындагы мәйданчыкны үзгәртү буенча да күрсәтмә бирде. Аны тагын да уңайлырак итәргә, газон эскәмияләрне яңартырга, Кремльгә дамба буйлап турыдан-туры чыгуны оештырырга кирәк. Биредә шулай ук шәһәр бәйрәмнәрен үткәрү өчен даими сәхнә барлыкка килергә тиеш.